Siz Şayan TV telekanalında kıymet tapşırığını koruysiz. Min Rüzel hem biz tapşırığını başlarga әзір. Biz birinci qarashqa bir de beyli bulmagan vakigalar hem faktlar arasında logik elemteler urnaştırıp muzikal sorularga cevap izleyecekbiz. Nişik bulur, nişik әлеге cevaplarını tapaşakbiz, tapşırı көрсәтер. Başlayız dostlar. Әйдәгез командалар белән танышып китәбез һәм беренче командада ул үзен ВКонтактедагы статусында барып алучы, алып кайтучы, ягъни алып баручы дип билгеләгән. Белмим, Ринат үзенең кем икән белми. Әйе. Хаман әле үзенең тормыш юлын тапмаучы, бәлки табучы, белмибез. Безнең тапшыруда ул кая барыр һәм кая безне алып барыр әлегә билгеле түгел. Уен күрсәтер. Ринат Галиаскаров җырларның авторы һәм шагыйрь. Һәм инде менә Галиаскарлар күп булмый дигән девиз белән без инде Галиаскарны икегә тапкырладык та һәм тагын бер Галиаскарны таптык. Менә ул да булса безнең Шаян ТВның яшь алып баручысы Йылдызы Галиаскар. İkinci komandada Ринатның якын дусты һәм инде Тәртип радиосының продюсеры, телерадио алып баручы, ТНВ каналы экраннарыннан һәр кешегә, татар кешесенә хәерле иртәләр теләп, инде безне бүген шатландыручы Айваз Садыров. Басып карыйк, эшли микән? Сөз эшли. Менә бу иң борчыган момент шушы иде тапшыру башында. Эшли, барысы да эшли. Айваз эшли, татар милләте үсә. Кызлар, әгәр инде егетләр калмады дип борчылмагыз, безнең әле үсеп килә Алмаш, Җәмил, Хабиб Рахманов, Шаян ТВ телеканалының алып баручысы. Мөмкин булса да кичкенә генә, кичкенә сноска без шулай сөйләштек Җәмил белән, Ринат Галиаскаров белән Галиаскар уйный бит бүген. Шуңа күрә Җәмил бүген программа кысаларында Садыр булам диде. Айваз Садыр һәм Садыр. Мөмкинме? Җәмил каршы булмаса, Айваз һәм Садыр бүгенге сезнең командада. Димәк, егетләр, әйдәгез, беренче турны башлыйбыз. Birinci tur сүзсіз жыр дип атала. Һәм инде командаларга, экранга карап, андагы рәсемнәргә карап, нинди жыр турында сүз барганын әйтергә кирәк булачак. Бер җавап, бер балл. Тимәләргә басырга онытмагыз. Димәк, уңышлар сезгә. Беренче сорау игътибар экранга. Башлыйбыз. Басырга кирәк идеме? Юк, башталар. Алар башта иде, дөрес җавап әйтмәсеннәр. Безгә уйларга күбрәк вакыт калган. Юк, хәзер алар дөрес җавап әйтмәсәләр, инде егетләр. Ой. Венера Ганиева башкаруында Галиаскар. Мен Казанда сине излеп таптым. Мен Казанда сине излеп таптым дигән җыр. Кемне излеп таптың? Мин әле пока излеп табып тора алмадым. Әлегә бүген көндә сез излеп таптым. Менә Галиаскарны үземнең адашын излеп таптым. Без сезне излеп таптык һәм чакырдык монда. Димәк, җавап кабул ителде. Әйдәгез, дөрес җавапны аңлап карыйк. Мин Казанда сине излеп таптым. Мин Казанда бәхет юрап. Дөрес җавап. Бергә үзем язмыш урамнары. Сез шулай утырасыз, сүзләрен белмәгән кебек. Сүзсез җыр, рәсем монда аңлашыла. Җырлар авторы буларак, менә нәкътә сүзсез җыр ул бит Ринат Галиаскаровсыз була алмый. Әйдәгез, икенче сорауга күчик. Миңа менә бу хәреф. Так. Әгәр дә сезгә бераз ярдәм итү булса, бу җырлар, бу тур географик атамалар белән бәйле. Тегесе Казан, әйе. Монда арча язучылар, шагыйрьләр җыелган. Габдулла Тукай, Гариф Ахунов, Мөхәммәд Мәгдиев, Гомәр Бәширов. Димәк, бу арча. Арчада нәрсәләр әйләнә, аңлыйсыңмы? Арчада нәрсәләр әйләнә? Свидетельство о рождении әйләнә. Арчада нәрсәләр әйләнә? Шагыйрьләр. Башлар әйләнә, анда баргаш. Арчада тудым, име? Арчада үстем. Һәм тегесе аның, Шәйшән. тегесенең нинди суаның? Өченче рәсемдә бар икән монда, име? Эт нәрсә ул? Монда 4 хәтта 5 рәсем дип әйтергә мөмкин. Хышей. Нинди эт? Аның исеме бәлки бардыр, аның пародасы бәлки бардыр. Парадус. Тегесе хәреф име? Хәрефе. Ая. Ай, җырлый. Тегесе нинди рәсем аның? Бишенчесе. Шәй. Бәлки монда арча турында бәлки ниндидер җырлар бардыр, бәлки шул сезгә ничектер ярдәм итер. Арча дип бик дөрес әйтелде. Арча. Әйе, андый сүз бар анда. Әйдә, Ринат әфәнде. Арча кишләре дигән җыр бу.
Точно. Орша кişileri деген жер бар. Qozon kişileri деген жер ham бар. Орша kişileri. Арша кишләре, сләре, сине уйлап, күңел әллә нишләде. Әйдәгез, Орша kişileri деген cevapны кабул иттек. Балташ кешесе билде. Әлеге Мин Оршадан. Әни Оршадан. Оршага күбрәктән Орша аркылы йөреп бит ул Балташка. шуңа күрә бәлки инде җырлар аның кылыгына ишетелгәндер. Әйдәгез, дөрес җавап тыңлап карыйк. Спишпия. Kişlere Ну, tamam bak. Менә Bunu isleri. Орша кишләре, сагыну Әйе, хисләр менә. сагыну. Мин Ул бит- уйлап ул бит- әле белдем, яңадан төшерәбез. Ул бит сагынып Әйдәгез. утыра. Димәк, исәп 2-0. Тагын сездән алда 2 тур көтәчәк әле. Ләкин әлеге турның соңгы соравы бар. Киләсе соравны белсәк, инде егетләр аеручы сезгә тыртып әйтәм. Ала ол тиз генә, ничә була саннарын алсаң? Беләр тигәр, басар хәзер. Арифметика белән ничегрәк егетләр әйдәгез сездән җавап. Ничә була? 105. 105? Әйдәгез сездә Булды. бер Ne vatalar İki. ki beni? Ну, без Эш, biraz ярдәм итәбез. 105 километр. Нурминский. 105 километр ничек Гамбриэлю? Ничә ул? 105 шул, басмаста иде. Әйе. Әйдәгез, без Җитсез. Барбер беләбез Кабул бит инде ителде. Мөһим түгел. Җыр исеме яңгырайды, әйдәгез дөрес җавап тыңлап карыйк. Балташның авторы җырларга җырны Орша егетләре белә. Менә бергә бер Оршаларны кем белде Балташлар? Ikigə bir ялгышмадым. Ни? Ни өчен? Тегесе нейтральный дар. Yok, Şuştural da bizi Туган җирләр турында җырлар буенча Орша турында сез әйттегез, әйме? Балташ турында сезнең команда әйтте. Исәп, гомум исәп әлеге турда 2-1 җәмәгать шул исәп белән без киләсе турга күчәбез. Икенче турга әйдәгез. Киләсе тур арттан алга дип атала. Без инде мәшһүр җырларны бу очракта балалар җырларын игътибар командалар арттан алга әйләндереп сезгә тыңлатабыз. Инде командаларга әлеге җырларның оригиналын белеп, җырлап күрсәтергә кирәк булачак. Киттек. Стоп. Сай идеме ул? Сай-сайны килендергәч яз килеп чыгарга тиеш. Яз килә, тәрәзәне ачтылар. Тып анда нидер тып дигән сүз дә булды. Яз килә тәрәзәне. Тәрәзәне ачтылар. Өрі тамчылар. Кояш көлеп карый безгә, күзләр чагыла. Анда елгаларда бызлар ага, диңгез ягына. Яз җитә, тәрәзәне ачтылар. Тәрәзәне ачтылар. Анда бай, Нурминскийнең киенә кебек. Үзебезнең җылы атмосферабыз белән һәм уеныбыз белән язны якынлаштырабыз тагында. Әлегә икенче җырны тыңлыйбыз. Кышбабай. Кышбабай. Безне бик ярата. Ул безгә яңа ел бүләге тарата. Сезнең җавап бәлки бардыр. Без тыңлый алабыз. Тыңлап карыйк там. Тагын тыңлап карый алабыз. Бас кызым әппипә, син басмасаң мин басам. Синең баскан эзләреңә мин дә басам. Точно. Әйдәгез дөрес җавап тыңлыйк. Бутыр авырырак икән мин басам. Монда тактика кирәк. Монда басырга кирәк микән беләсеңме? Уйларга кирәк. Исәп 1-1 әлеге турда 1-1. Әйдәгез өченче композиция. Әпипәнең шунысы бар. Тыңлапны әлтерәс әпипә булай да әпипәле букла. Арттан алга да әпипәле. Бәре әпипә дигән килеш үч килеп чыга. Хәзер әйләндереп укый башладыгызмы? Әйе. Рәхмәт. Балташларга озакрак бара. Алар сан километр. Баштан бит Орша, аннары гына Балташ. Әйберләрне теге шаккатып уйлап утырасыз. Ачыктан-ачык булган күренешләргә шаккатып утырасыз. Шуңа күрә генә сезне шаккатуга мин шаккатып утырам. Егетләр сугышмагыз, булды, сугышмагыз, булды, егетләр тыныч. Булды, егетләр.
Әйдәгез тыңлап карыйк 3-нче җырыбызны. Киттек. Нормально дичего бар. Барсыдан başladı hepsine. Ташламатлары. Yok. Sözleri bulmaş. Валдис Пелиш кебек әйтим әле. Бу әни турында җыр. Нигә миге басылмады бурысы? Мин баскан идем. Кояш гомере телим мин әнием сиңа. Дөрес җавап әйдәгез тыңлап карыйк. Шул микән юк микән? Жемик бездән соң басты. Ана әйбәтләп басырга кирәк. Булай уртасына рәхәтләнеп. Әйдәгез 4-нче композицияны тыңлап карыйк. 4-нче композицияны. Кәрия Зәкәрия Кимая дигән вариант бар беләскәргә. Зәкәрия Кимая. Арым биюн матур аннан үрнәк алыгыз. Валияскәрнең бию бу чакта матур аннан үрнәк алыгыз. Гомумән сездән бөтенегездән үрнәк алырлык егетләр, әйдәгез алкышлар белән дөрес булмаган вариантка алкышлыйбыз әлбәттә. Юк, әйдәгез тыңлап карыйбызмы тагын? Әйдәгез тыңлап карыйбыз. Бу кешенең 7 яшьтән башлана торган гомере турында Ара, алар бер-берine düz cevap vermeyen için onların hakkı yok mu? Cevap verir. Бар. Ne işi? Үйрәтәләр мәктәпләрдә. Алар бит Нигә? Ну, яңа бер тыңладык ич. кем баса шул җавап бирә? Үйрәтәләр мәктәпләрдә, тапкырларга бүләргә, Иртә белән килергә шул инде. Өйрәтәләр мәктәпләрдә икенче форсатны файдаланып, алар бәлкидер җавап биргәннәрдер, әйдәгез тыңлап карыйк. Balay bulgaç dersin. Bilesene ne işi? Çünkü Rivat'ın son dışarı var. Karandaşım kitabım diye. Sonra koyana günden alın. Nasıl başlam җибәрү җылы. Әкелес тәмамы торган. Әйдәгез тыңлыйк тагын. Haydi. Karandaşım kitabım. Әйдәгез дөрес җавап тыңлап карыйк. Karandaşım kitabım, buzdu gitti yıllarım, defterim hem binalım. Karandaşım kitabım, buzdu gitti yıllarım, Haydi bir zaman çayacak. hem binalım. Димәк, Сез мин генә балалар җырлары дигән, бу бит балалар җырлары түгел. Rinat yazgan her bir tekst bağlar tekst ol. эшкә ике исәбе менә шундый нәтиҗә әлеге тур ахырында. Менә инде 3-нче тур барысында хәл итәргә тиеш. Хәзер интернеттан барлык җырларны да табып була. Ул да булса аның җырның эчтәлеген язып кертсәң, менә инде эзләү системасы сиңа нинди җыр кирәк икән, нинди җыр эзләгәнен шул ук вакытта, шул ук мизгелдә чыгара. Ләкин кызганычка каршы менә татар җырлары белән проблема, шуңа күрә без мөхтәрәм командаларыбызга мөрәҗәгать итәбез һәм инде мөхтәрәм командалар, безгә әлеге җырларны табарга булышыгыз әле. Окей, Гөлгенәдән беренче бирем. Окей, Гөлгенә. Татарстанда холостяк проекты булса, әлеге кунак һичшиксез аның беренче герое булыр иде. Чөнки ул татар кызлары карашның төп объекты. Ләкин үзенең җырында ул ниндидер яратканы турында җырлый. Әле ул Без туктатабыз. Ришат Тухватуллин. Әйе. Яратканым берге
Yaratqaным bir gene. Bulda bulsa sen gene. Sen yüreknin turunda. Qarşı kelmesi yo'q. Javob qabul etildi. Boshqa variantlar yo'q. Yo'q endi, chunki bu durust javob. Aydagiz tinglaylik. Sizning so'rov bo'yicha bir javob topildi. Yaratqanim bir gene. Boshqa singilgina balki unda. Senin Jamil Şikritim bilen aybetmi? Ayvazның Шақпат өлім білән достығы юққа болып шықмады. Қойда болса бір керегі шықты. Міне бит. Биремді тұрышым болса да. Рахмет етіңіз Ришатқа. Ришат искиткә җырчы һәм инде мондый дуслык белән мактаны була икән. Сула, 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 бір сулышың җитә. Nasıl ikinci birimiydi Ayvaz? Булмады инде йыртып алабыз. Димәк, әйдәгез икенче биремне окей килгәннән тыңлап карыйк. Окей килгенә. Татар музыкасының, татар җырларының классикасы бар икән, бу башкаручы һәм аның җырлары әлбәттә бу алтын фондка керә. Монда җырчы үз хисләре турында сөйли. Сөйгән ярына җыр аша күп төрле сораулар бирә. Ул инде яшь түгел, шуңа күрә яшьлек хисләрен җырга салып сөйләргә була. Шулай итеп ул мәхәббәте белән йөрәгеңне чорнап ала. Ага. Belki Jamil Jırlarıma koşup jırlasa. Хисләрмә шырлап микән? Каршы төшмәсен йөрәгеңне. Мәхәббәтең белән Ушугыз җегетләр. Синең белән тормыш сукмагы. Benim bile tanıştım adamdan. Риза булырсыңмы үтәргә? Җавап кабул ителде. Әйдәгез без дөрес җавапны тыңлыйк, аннары фикеремне әйтермен. Җиңдек моя брат. Sizning so'rov bo'yicha bir javob topildi. Илһам Шакиров. Менә бит. Ришат Фатуллин, әфәрин сиңа. Айвазга һәрвакыт булышып торган. İpek alabiliriz. Димәк, әйдәгез соңгы сорауны тыңлап карыйк. Окей, Гөлгенә. Бу җырны бер талантлы башкаручы җырлый. Ул хәзер бик танылган, ләкин чыгышы белән кичкенә генә районнан. Кайсы районнан икәнен хәтерләмим. Ринат Галиәскәр дә шул районнан безнең. Бәлки беләсең. Погоди. Безнеке басылды име? Әйе. Әйе. Нигә килсез? Юкмы сорау? Ну, субханалла, безнеке бас. Җавап Шарай не юкмы? басты. Аңлашылды. Әйдәгез. Анда не буенча, отпечаток буенча. Тута беренчедән ни өчен безнең районны бик кичкән район дип атадылар соң әле? Претензия. Ринат Галиәскәр шул районнан бит теге. Ул бит инде Җәмгыять эше безнең күңелебез киң, без кичкән район сакта. Районда танылган популяр җырчылар арасында Нурминский бар да, Рафил Җәлилев бар да, мин бар да. Аңладыңмы? Һәм Раяз Фасихов бар. Раяз Фасихов, ага, әйе беренчесе. Тагын кем бар? Менә шул Ага. Җырның исемен белмәдек монда егетләр. Әйе, монда бит җырның исемен белергә кирәк. Бу җырында ул бер кыз белән очрашканын искә төшерә. Күлмәге бик матур булган, аеруча төсенә игътибар итә. Ул бер агач чәчәген хәтерләтә. Мәңге шулай яратышып яшибез дисәләр дә, аларның мәхәббәтләре шул чәчәк язмышы кебек тиз сулган. Әйдә, Рина. Ак бәхетләр, ак бәхеткә сине яшәрбез дип, син утыртты аның туенда. Моны Габделфәсафин җырлый бугай түгелсең? Нинди чәчәксең? Аңламадым. Чәчәк. Шомыр чәчкәләре белән бәйле булacak. Шомыр чәчкәләре белән бәйле. Сездән борылырга мәҗбүрмен. Әйдә, Җәмил, җырлап җибәр. Шымыр чәчәк. Юк, ул түгел. Юк, хайır. Юк. Монда бар. Хәзер әйтәм. Шомыр. Сириннәр. Әйдәгез, җәмәгать, сез хәзер бик гаҗәпләнәчәксез. Тамыртыңны гәлә. Бик гаҗәпләнә. Әйдәгез, соңгы вариантны тыңлап, Соң тапкыр Гөлгенә тыңлый. соңгы тапкыр Гөлгенә әйдәгез. Гөлгенә, әйдә, арыдым, аңлыйм, ләкин шулай да тагын бер тапкыр.
Бу җырны бер талантлы башкаручы җырлый. Ул хәзер бик танылган, ләкин чыгышы белән кичкенә генә районнан. Кайсы районнан икәнен хәтерләмим. Ринат Галиәскәр дә шул районнан безнең, бәлки беләсеңдер. Бу җырында ул бер кыз белән очрашканын искә төшерә. Күлмәге бик матур булган, аеруча төсенә игътибар итә. Ул бер агач чәчәген хәтерләтә. Мәңге шулай яратышып яшибез дисәләр дә, аларның мәхәббәтләре шул чәчәк язмышы кебек тиз сулган. Мәңге шулай яратышып. Туктагыз. Ромашкалар, сөю чәчәге ул. Шул түгелме? Юк, алар. Ромашкалар. Балташ егете җырлый. Әлбәттә. Гүзәл Ураза. Ага. Да мәңге шулай яратышып. Әйдәгез. Мәңге шулай яратышып. Әйдәгез дөрес җавап тыңлыйбыз. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Точно. Димәк, 2 балл бер кемгә дә эләкмәде, дуслар. Ләкин әле бер нәрсә дә билгеле түгел. Җегетләр, Шул хәл айвазлар шарсын икән Җәмил. хәзер без дөрес нәтиҗәне әйтәчәкбез. Алып баручылар күп булган җирдә алып бару да җиңел түгел, ләкин алып баручыларга матур гына бүләкләр тапшырсаң, аларның күңелләре ачылып китәчәк. Без дә инде әлеге ният белән, әлеге уй белән алып баручыларга матур гына бүләкләр тапшырдык. Кабул итеп алыгыз, Шаян ТВ-дан кичкенә генә бүләкләр. Инде иң мөһименә килгәндә, ул да булса исәп, ул да булса нәтиҗә. Дуслар, исәп 4-кә Галиәскәрләр командасы һәм 10. Була. 6 гына шул кызганычка каршы. Юк, 6-га 4 нокшашын дип әйтәсем. Гомумән, 6-га 4 нокшаш, гомумән. Милләт җиңде. Гомумән нәтиҗә 10. Милләт гомумән җиңәргә тиеш, Арча булсынмы, Балташ булсынмы, без сезнең белән сезгә рәхмәт әйтеп, инде тамашачылар белән саубуллашырга әзер. Әйдәгез, хөрмәтле тамашачыларга саубуллашу сүзләрен әйтәбез, дуслар. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.